Диаграмма 1919 года. Советская власть только установилась. Bir ғасырлыкта бүгінгі проблемалар тасырның 100 жыллығына бағышланған күргәзмәдә республиканың социаль тарихы, отырышта бүгін айрыша мөһим мәсьәләләр. Заработная плата работников продолжает оставаться самым дешевым и доступным кредитным ресурсом для нерадивых руководителей. Поэтому я прошу в текущем году уделить этой проблеме первоочередное значение. Республикада уртача хезмәт хакы 37,500 сум. Быелдан бюджеттан тыш оешмалар өчен минималь эш хакы артты. Ул 14,000 сумнан ким булмаска тиеш. Демографиядә ил-күләм проект нигезендә беренче бала өчен түләү 3 яшькә кадәр озынайтылды. Ул гаиләнең 3 кешегә кереме 60-510 сумнан кимрәк булса, ай сайын 9373 сум ул гаилә алачак. Министрлык алдында торган тагын бер зур максат ул ярлылыкны җиңү. 2019 елда бұл күрсәткеч Татарстанларның 6,16%-на кагыла. 2024 елга кадәр аны 4,13%-ка калдыру бурычы тора. Бөтен дөнья банкы анализ ясый һәм Татарстанда ярлылыкның сәбәпләрен ачыклый һәм аннан котылу юлларын күрсәтә. Республика располагает Татарстан икътисади яктан алга киткән төбәк. Ярлылыкны бетерү өчен түбән хезмәт хакы алучыларга икенче һөнәр үзләштереп башка эшкә күчәргә, балалары авыру өлкән кешеләр булган гаиләләргә дәүләт ярдәме кирәк. Ил-күләм проектлар буенча күрсәтелгән ярдәмнең файдасы зур диләр районнарда. Аның иң кирәкле җире булды 65 яшьтән үткән кешеләрне больницаларга алып килү. Безнең райондагы гаиләләргә бу бик зур ярдәм булды. Бөтен гаиләләр бик рәхмәтле бу программа өчен. 2020 елда социаль өлкәдәге ил-күләм проектларга узган елга караганда күбрәк акча бүленү көтелә. Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.